Әкият Татар дәүләт курчак театрында премьераға әзерләнәләр. Тамашачылар игътибарына Рафаэль Тахировның «Самоварлар» әсәре тәкъдим ителә. Темасы җитди. Сугыштан соңгы еллар һәм фаҗигале язмышлар. Хәрби драманы беренчеләрдән булып безнең хәбәрчеләрдә күреп кайтты. Курчак театрында булса да спектакль 12 яшьтән өлкәнрәкләр өчен. Темасы да җитди. Сугыштан соңгы еллар һәм фаҗигале язмышлар. Спектакльдә сүз сугыштан аяк кулсыз кайткан фронтовиклар турында бара. Аларны усал теллеләр «Самоварлар» дип атаган. Әсәрнең атамасы да шуннан. Они отдали здоровье ради Родины, а Родина их сослала подальше, чтобы их не было видно, чтобы они не портили вид городов. Әсәрне Рафаэль Тахиров язган, спектакльне режиссеры һәм сәхнәгә куючы да ул. Сәхнәдә сөйләшкән кешеләрдә диалоглар да юк, әмма бөтен нәрсә сүзсез дә аңлашыла. Сугышның бөтен фаҗигасын үзең аша үткәрәсең. Сугышта кулларын, аякларын, күзләрен дә, күзсез дә сукыр булып телдә хәтта кайтканнар. Куркыныч әйбер әлбәттә, ләкин андый темаларны күтәрү дә безнеңчә кирәк. Иртәгә премьераның беренче көне тамашачылар аны 13 һәм 14 мартта карый алачак. Ә сугыш инвалидлар һәм аянычлы язмышлар турында без әле шимбә 14 март көнне адымнар тапшыруында да сөйләрбез. Рәмзилә Афиятуллина, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.